Исәнме, кадерле тамашачы. Эфирдә йолдызлык мизгелләре тапшыруы. Мәдәният өлкәсендә тапшырыла торган Россиянең дәүләт премиясе. Муса Җәлил исемендәге Республика премиясе, Семья Россия дип исемләнгән милли премия һәм Татарстан Республикасы президенты дәүләт премиясе. Бу казанышлар белән безнең фестивалебез бик горурлана. Бу җиңүләргә ирешү өчен уйлап кына карагыз. Миллионлаган бала, күпме җитәкче, әниятиләр, әби-бабайлар, район җитәкчеләре көч куйды. Һәм бүген экраннан аларга, юк, сезгә рәхмәт сүзләрен әйтеп, тапшыруыбызны башлап җибәргә рөхсәт итегез. Әйдәгез, юлыбызны алга, фестиваль тарихына тотыйк. Бүген без сүзебезне яшел үзән егете Владимир Шнитко турында башлаячакбыз. Футбол яратучы, әйтергә кирәк, уйнауы да начар түгел иде. Владимир кинәт җырга тартылды. Гитара алып, абыйсы белән, күрше егетләре белән бергә алар музыкаль төркем оештырга булдылар. Владимирның сәнгатькә карата мәхәббәте көннән-көн көчәя барды. Һәм 2005 елда ул үзен Созвездие йолдызлык фестивале сәхнәсендә сынап карады. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы порохом пропах. Этот праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы порохом пропах. Этот праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы порохом пропах. Этот праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Югары белем сайлау вакыты килеп җиткәч, Владимир элеккеге Казан дәүләт университетының физика-математика факультетын сайлап ала. Ни өчен? Ни өчен син сәнгать юлы буенча китмәдең дигән сорауга, Владимир, мин үземне төрле яктан сынап карарга тырышам. Һәм җиңел булмаган формулаларны миңа музыка шишәргә ярдәм итә дип җавап бирде төрле яктан сәләтле егет. 2009 ел барсында үз урынына урнаштыра. Мәскәүгә укырга кергәч, Владимир Шнитко шунда җыр профессиясендә, актер профессиясендә үзләштерә. Хәзер ул Мәскәүдә яши, тормыш итә һәм студентларны җырга өйрәтә. Туган ягын Владимир онытты дип уйлай күрмәгез, дуслар. Ел сайын ул фестиваль жюри әгъзасы буларак һәм мастер-класслар белән туган яшел үзәненә һәм Казанга кайтып килә.
Әйнде сәхнәгә чыккач, җырламый калмый. I saw the light of the night and I passed by her window. I saw the flickering shadows of love and her blind. She was my woman. As she deceived me, I watched and went out of my mind. Forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. It broke all day when the man told the way I was waiting. I crossed the street to her house and she opened the door. She stood there laughing. I felt the knife in my hand and she loved no more. Вместе, my Delilah. Hey, why, Delilah? So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Wow! Ну где же ваши руки? Эй! Молодцы! She stood there laughing. I felt the knife in my hand and she laughed no more. My Delilah. Еще раз все. Why, Delilah? So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Владимир Шлитко! Спасибо! Бір 1990 елда Чистай шәһәрендә оешкан «Ритмы детства» бөю төркеменә 28 ел. Һәм бу дәвамлы вакыт эчендә төркемнең алышсыз җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ирина Юрьевна Вдовина бер арусыз кечкенә генә балаларның гади теләген, чын биюче булуын чынга ашыра. Фестивальдә төркем беренче тапкыр 2002 елда катнашты. Беренче коймак тиерле булды дип әйтүе дөрес булмас. Чөнки җиңүгә ирешмәсәләр дә, фестивальдә күргәннәре алдагы катнашу өчен бик кирәкле булды.
Кызыл баулы медальләр. Шатлык хисләреннән түгелгән күз яшьләре. Әйе, дуслар, бу көтеп алган җиңү, бу беренче урын. Вакыт кытылгысыз алга атлый. Төркем кече номинациядән урта номинацияга, соңыннан олы номинацияга күчә. Төркем катнашчылары үз тормышын бию белән бәйләп, күбесе янәдән төркемгә әйләнеп кайталар. Ирина Юрьевнага булышу өчен. Шунысы куандыра, ритмы детства бию төркемендә балалар тавышы бер дә тынмый. Ел саен катнашучылар арта бара, һәм төркемнең профессиональлеге дә артта калмый. Һәр елны төркем моны дәлилли. Идет серенький волчок и ухватит за бочок. Раз, два, три, четыре, пять и потянет танцевать. Баю, баю, бай, бай, бай. Громче музыка играй. Баю, шуби-дуби-бай. Двигай телом, не зевай. Баю, баюшки, баю, все танцуют и поют. Баю, баю, скок-поскок, скачет серенький волчок. Скачут овцы на траве, скачут мысли в голове. Баю, баю, бай, бай, бай. Громче музыка играй. Баю, шуби-дуби-бай. Двигай телом, не зевай. Баю, баиньки. Баю, баю, бай, бай, бай. Громче музыка играй. Баю, шуби-дуби-бай. Двигай телом, не зевай. Баю, баю, баюшки, не ложись на краюшке. Все смешалось в хоровод, и сегодня не уснет ни большой, ни маленький. Баю, баю, баиньки. Баю, баю, бай, бай, бай. Громче музыка играй. Баю, шуби-дуби-бай. Двигай телом, не, двигай телом, не, двигай телом, не зевай. Тапшыруыбызның чираттагы герое турында Сарман сандугачы дип әйтергә була. Кечкенә генә кыз тәнендә кычып алмаслык тавыш. Сүз Рамиля Зинатуллина турында бара. Һәм ул бүген бездә кунакта. Миңа булган синең яратуың, юлларыңны һаман яктырта. Назлы сүзләр изге догам белән, зур тормышка аяк бастырды.
Созвездие Йолдызлык фестивалендәге беренче катнашуымны мин әле бүгенге көндәге кебек хәтерлим. Ни өчен дигәндә, чөнки мин ул вакытта бик кечкенә генә бер кыз, 3нче класста укый торган кыз, ул вакытта миңа 9 яшь иде. Менә шушындый фестивальдә катнашырга булдык. Әлбәттә инде бу фестиваль турында без гомумән дә белмәйдек, әмма монда бу фестивальгә кергәч, андагы җылылыкны тойгач, андагы дус мөнәсәбәтне һәм дә инде шундый дәрәҗәле жюри членнарын күргәч, без әлбәттә шаккаттык, чыннан да, чөнки безнең республикабыз өчен бу фестиваль бик зур дәрәҗәдәге фестиваль дип әйттерим, чөнки менә Россия фестивальләрендә катнашкан бар, әмма дәген Созвездие Йолдызлык фестивале инде ул үзе бер төрле җанга якын фестиваль. Бу гаиләгә, Созвездие Йолдызлык гаиләсенә килеп кергәч, аннан чыгасы килми, бер тапкыр гына түгел, берничә мәртәбә катнашасы килә. Мәсәлән, мин үзем 2005 елда беренче тапкыр чыгыш ясадым Созвездие Йолдызлык фестивалендә. Аннан соң инде 2006, 2007, 2009 һәм 2012 елларда чыгыш ясадым һәм Аллага шөкер, бу чыгышларым минем барысы да уңышлы килеп чыкты.
Бүгенге көндә мин 2 уку йортында укыйм. Берсе ул музыка көллияте Ухадиев исемендәге булса, вокальный отделениедә. Икенчесе инде Казан федераль университетта да магистратурада укыйм, юридик факультетта. Бик күпләр сорыйлар, син киләчәктә кем буласың соң? Җырчымы яки инде шул юридик направлениене, юридик юнәлешне аласыңмы дип. Бу сорауга мин үзем дә генә әле төгәл генә җавапны әйтә алмыйм, чөнки сәнгать та бер яктан күңелемә якын, икенче яктан икенче профессиямда бик ошый. Әмма менә беләсезме, була шундый көннәр, көллияттә минем кайбер көннәрдә дәресләрем булмый. Ләкин шул көннәрдә ничектер эштән нәрсәдер капшый башлый нәрсәдер эчемне. Һәм сәнгать үзенекен бары юл яра дип әйтим микән инде. Шуңа күрә сәнгать ничек кенә булмасын, минем тормышымда барыбер дагы бик зур роль алып торачактыр дип уйлыйм. Һәм моның белән генә төгәлләнмәс дип уйлыйм. Кадерле тамашачылар, безнең белән бергә үткәргән вакыт сезнең күңелегезгә хуш килгәндер дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе тапшыруларда йолдызлык мизгелләрен бергә искә төшерү өчен көтеп калабыз. Исән-имин булыгыз. Очрашканга кадәр.